Мен бүген Татарстаныбызның күренекле шагыйрәсе, татар халкының яраткан шагыйрәсе Шәмсия ханым Җиһангировда кунакта. Исәнмесез, Шәмсия апа? Исәнмесез, әйдәгез, рәхим итегез. Күрегез әле, Шәмсия апа бүгенге көндә Казан янындагы бер бистәдә дип әйтик, матур гына зур йортта яшәп ята. Әлхәмдүлилләһ, шөкер. Тормышларыгыз ничек? Әйбәт, әлхәмдүлилләһ, шөкер. Менә инде шушы көнгә җиткердек. Аллага шөкер, хыяллана. Үзебез теләгәнчә Байларша түгел, үзебез теләгәнчә. Шушында тынычлык белән, тазалык белән, бәрәкәтле гомер итәргә дип исәбем бар. Шәмсия ханымның бакчасы шундый матур кышкы көн. Мунчагыз да бигрәк матур. Әйдәгез, менә мунчаның эче карап чыгыгыз әле. Әйдәгез әле. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Ой, нинди матур. Менә шагыйрәләрнең нинди мунчалары. Мунчалары. Бу йортка ашап тора бит. Иң мөһиме рәхәтлек. Үземчә инде гадичә, колхозча дип әйтсәк тә була. Менә монда юыну бүлмәсе, һәм мин ярата торган, парланып утыра торган бүлмә. Менә шунда әле кичә генә мунча яккан идем. Менә нинди рәхәт мунча бу. Менә Шәмсия апаның мунчасының икенче каты бу дуслар. Монда чәй эчү бүлмәсе булачакмы? Монда чәй эчү бүлмәсе, ял бүлмәсе, әмма мин монда ял итеп утырам үзем. Мин эш эшләргә яратам, ял итәргә түгел. Бу бесатка төзелеп бетте инде. Менә кышка каршы гына төзелеп бетте. Бу инде җәйгә Алла бирсә, шашлыклар пешереп монда. Яңгыр үтмәй, кар үтмәй. Менә шундый. Бу ике аяганың шыкырга таянып тора. Бу инде мин шактый озак еллар төзедем. Кайбер эшләрне әлбәттә кешеләрне яллап эшләтергә туры килде. Әмма нәрсәгә тотынсам да шул эшне булдырам дип әйтүне мактау дип кабул итмәсеннәр. Ничә ел бу йортны төзедегез? Бу мин җирне 92 елда алган идем. Инде бу теге гасырда ук. Әлбәттә аннары соң ирем авырып, инде ирем хасталанып, аны карап яттым. Бу шулай буш торды минем. Ныклап төзелеш башлау 2007 елда. Һәм мен әйтәләр инде, син бит бик бай кеше булып чыгасың инде монда йорт төзеп куйгач дип. Бай буласыңдыр ул, мөгаен бер җай эчендә берничә йорт төзеп куйсаң, берничә ел йорт. Әмма мин һич кенә дә үкенмим. Менә үзем теләгәнчә, үзем хыялланганча. Хәтта мичләр дә төзелгән монда. Бу минем бала чактан шундый бер хыялым бар иде. Ул минем шигырьләремдә дә бар. Озын халат киеп, икенче камин каршысында креслода утыра бер ханым күрәмсез. Сез сыманы кем дип беләсез? Шул мен инде бер тамчы су кебек охшаган, дөнья куып яткан үземә дигән шигыремдә дә бар. Менә мин бик яратам ут каршында утырырга, мич каршында утырырга. Икенче катта сезнең үзегезнең шәхси китапханәгез дип әйтәләр. Китапханә дип инде мин теге кешегә күрсәтерлек әллә нинди затлы җирләр бар дип әйтә алмыйм инде. Әмма әле монда күп әйберләр белән төзелеп эшләнеп тә үтмәгән. Әмма исән булсам, Алла бирсә, теге татарча әйткәндә, какие наши годы. Шулай иркен, әлбәттә, гафу итсеннәр мине яратучылар, мине караучылар. Монда күп нәрсә эшләнеп бетмәгән, әнә тәрәзәләрдә пәрдәләр дә юк. Әмма ансындан була торган хәл, ансаның булыр. Аллаһ бирсә. Бик затлы һәм бик матур. Менә гөлләр яратканны чамалагансыздыр инде. Бу гөлем минем түшәмгә кадәр үсеп китеп, урман кебек булган иде. Мин мәчеткә дә шылтыратып карадым. Мәчеткә алмассызмы дип, әмма моны ничек алып китәбез диделәр. Мин аны кисеп, теге зур ботагын кисеп, бик җәлли йылы чыгарып аттым. Менә әле шуннан соң менә кичкенә ботакны үстереп килә инде. Менә Шәмсия ханым, менә ятагыз турында да ишеткәнем бар. Эксклюзивный ханбикәләр генә ятып ял итә торган ятагы бар дип сөйлиләр Шәмсия ханым. Белмим инде ул ханбикәләр ята торган микән, ханбикәләр ята торган, әлбәттә затлы итальян, француз кибетләрендә 200 мең, 300 мең
Сум була торгандыр, әмма бу безнең үзебезнең тырышлык белән ясаган карават. Менә Шәмсия ханымның затлы ятагы. Һәм сезнең китапханә. Һәм аның бөтен кызыгы да, бөтен рәхәте дә шундадыр. Менә үз кулларым, үз кулының җылысы. Кеше килеп керә дә инде, ой, шунда шундый рәхәт ди. Менә аның рәхәтлеге мөгаен минем күңел җылым. Шушы һәрбер кадакка, һәрбер агачка, һәрбер минем булдыгыма сеңгәндер дип уйлыйм. Сер түгел, сез бу йортта яшәдегез үзегезнең никахлы ирегез белән. Сез хәзер бергәме? 6 ел бергә гомер иттек. Мин инде исәбем, уем, инде шул яшьтә җиткәч, тәвәккәлләп, җөрьәт иткәч, бергә гомер ахырынача яшәрбез дигән ниятем, уем бар иде. Ишемдә шулай, чөнки кешене инде син иярткәнсең икән, кешене син ышандыргансың икән, бу чиракта ул бит инде минем өемә килеп кергән кеше. Аны инде мин берничек тә хыянәт, аңа ниндидер менә хыянәт дигәндә, аның ышанычларын акламаска, аны алдамаска. Безне гомумән шушлай тәрбияләделәр бала вакыттан. Кешене алдамаска, кешене рәнҗетмәскә, үзеңә начар булса да кешегә начарлык эшләмәскә, кешегә җиңеллек китерергә. Бу инде хатын-кызларга хас сыйфатлар түгелдер, әлбәттә. Күбрәк ир кешеләргә хас сыйфатлардыр. Менә ничектер шулай килеп чыкты инде. О, килгән юлыннан китте дип әйтсәк тә дөрес булыр. Әлбәттә, мин теге аңа таянырмын да, ул минем бөтен эшләремне үз кулына алыр, мине рәхәт яшәтер, мине бай яшәтер дигән минем хыялларым гомумән юк. Мәрхүм ирем Назымга кияүгә чыкканда да мин андый хыяллар белән чыкмадым, һич кенә дә. Әмма менә шулай рәхәт итеп, бер-береңне аңлап, бер-береңнән гаеп эзләмичә, бер-береңә ниндидер хәйләле гамәлләр кылмыйча яшәргә ниятем иде. Әмма ул шактый гына хәйләле уйда йөргән икән. Бик теге минем өчен көтелмәгәнрәк уйда, күңелсез уйда. Мин үлеп китсәм, бөтен нәрсәне аңа язырга, аңа бирергә дигән. Мин әлбәттә кара-каршы утырып сөйләшү булса, кара-каршы утырып сөйләшсәк, һич шиксез бөтен нәрсәмне. Мин гомумән бу фани дөньяның мал-мөлкәтенә табынып яши торган кеше түгел. Миңа байлык та кирәкми. Миңа менә шул күңел рәхәтлеге белән үзем теләгәнчә яшәү генә кирәк. Без бит шагыйрьләр мәхәббәткә ышанабыз, иҗат кешеләре. Мин инде улыма да әйтәм, улым әйтәм, син менә хәзер әйтәм, минем белән сөйләшәсең, син гади кеше белән сөйләшәм дип уйлама. Мин әйтәм, шигырь җанлы. Шулай булып яралганмын мин бу дөньяга. Бөтен нәрсәне бик нык нечкә кабул итәм. Әмма ул нечкә кабул итүдә менә күңел нечкәлеге ул бөтен нәрсәгә дә, бөтен гамәлгә дә нечкәлек белән теге башка кеше караганча карау дип әйтмәс идем мин. Миндә усаллык юк, миндә бернинди мәкер юк. Миңа кешегә карата ниндидер туктале, мин моны эшлим дә үземә ниндидер файда алам бу кешедән дигән уйда юк. Мин гомумән теге үзем ябышып, үзем тартып, үзем килеп барырга яратам. Минем тормышта теге бәлкем үзем инде шул зур бәхет өмет итмәгәнгә, зур рәхәтлек өмет итмәгәнгә, бөтен нәрсәгә теге үзем җигелеп тартырга күнеккәнгәдер, Аллаһ Тәгалә шактый сынаулар бирде. Мине бик күп алдаганнары булды. Әйтик, акчалар алып, шул акчаларны бирмичә, шактый күләмле генә акча, чөнки мин Австралиягә барырга миңа чакыру килгәчтен, мин кешеләрдән доллар алып торган идем инде. Бар, сез һичшиксез анда барырга тиеш дигәчтен. Шул долларларны мин бер ханыма биреп тордым, Венера дигән, ул Ижау шәһәреннән килеп, радиода эшлим инде, бүлмәгә кереп, сезне бик каты яратабыз дип, акча биреп торгызар. Миңа бик каты мөкиббән киткән булып инде, минем өемә кайтып, миндә кунып, шулай йөрде дә, мин ди Казанга күчәргә телим. Менә үй аласы иде, квартира аласы иде. Акча биреп торсагыз, мин сезгә бер айдан кире бирәм дигәч, мин шушы Австралиягә барасы долларларымны алар шактый иде инде, барып кайтырга.
шуларны биреп торып алдандым. Аннары соң шушы үйнең гаражына капка ясатырга, ул бик киң капка инде. 5 метрга якын. Ул капканы килеп үлчиләр дә, монда капка ясап булмый, дилеп китеп баралар. Әмма мин шул ясаучыны эзләп таптым. Ясаучыларны аларга инде акча бирдем. Аларның печатләре дә бар, документлары да бар, бөтен нәрсәләре бар. 70% шушы капканың хакын алалар. Мен әйтәм, әни өчен 70%? Ну без бит сезнең акчага эшләтәбез ул капканы ди. Шулай итеп мин 80 мең акча биреп аларга, алар да юкка чыкты. Мин ул кешеләрне судка биреп нәрсәдер йөрмәдем. Ярар, әйтәм, минем күрәчәге булгандыр, шулай булган, тиеш булгандыр димен. Теге акча алып качкан ханымны да, теге капка ясаучыны да, әмма менә монда мин ирексездән һич тә теләмәгәндә мин әйтәм, судсыз гына бу фани дөньяда судлашып итеп яшәмим. Үземчә генә яшим, тыныч кына яшим дигәннән ирексездән менә шулай 11 ел судка йөргә туры килде. Әлхәмдүлиллаһ, шөкер. Ансы да Ходай Тәгаләнең миңа бер сынавыдыр. Әлбәттә, инде бу хәлләрне әйтәм бит, сөйләргә ярамыйдыр. Мин гомумән теге әсәрләрне белешергә яратмыйм. Ләкин сезнең тормышта да андый хәлләр килеп чыгарга мөмкин, андый кешеләр очрарга мөмкин сезнең тормышта да. Артык ышанучан, артык гади, артык эшкерсез булу кирәкмидер бу тормышта. Әмма мин башкача була алмадым инде, чөнки минем әнкәем менә бөтен миндәге гамәлләр, бөтен сыйфатлар әнкәемнән күчкән. Геннар гаепле. Сөйләгез әле әнигез турында. Сез бит аңа бик күп багышлап шигырьләр иҗат иттегез. Аның турында монсы да ул менә, монсы инде Исеме ничек? исеме Мусаллия. Мусаллия ул менә безнең шундый бабай бит мулла. Ул нинди исем куйганын бик яхшы белгән. Мусаллия ул намаз укучы хатын-кыз дигән. Мөслим районы нинди авылдан? Ул әнием Күбәк авылыннан. Ул безнең авылга килен булып төшкән. Һәм менә анда инде минем биографиям белән таныш кешеләр белә. Мин әтисез үстем. Һәм шушы әтисез үсү дә мөгаен үз эшен эшләгәндер, чөнки әле миңа Марсел Галиев әйтә, интегәсең бу каркырап ятасыңмы ди. Язучылар җыелышында булганда, юк, әйтәм, рәхәтләнеп кырыйм карны димен. Чөнки бала вакыттан менә карлар, кар көрәү, тирес ташу, су ташу, ул теге утын яру, утын кисү, урманга утынга йөрү, ул минем бик кичкенә яшьтән башланды инде. Һәм мин шушы эшләп үскәнем аркасында менә без хәзер балаларны бит эш эшләтмибез. Эш юк дип әйтәбез инде. Шәһәр җирендә бигрәк тә эш юк дибез, авыл җирендә дә хәзер эшне бик бар дип әйтеп булмый. Утын әзерлесе юк, тирес түгәсе юк, теге мал да бик асрамыйлар бит. Ләкин Аллага шөкер димен, мин шушы эшләрне белеп үстем. Һәм хәзер дә менә яшьләргә ул эшләрне танытырга, малайларга, хәтта кызларга да кулына чүкеч балта да тоттырып куярга кирәк. Менә иң беренче әйтик, тормышта шулай туры килергә мөмкин. Әле үз гомерендә беренче мәртәбә балта тотса, бармагын чабып үзәргә дә мөмкин. Малайлар да, егетләр дә шуңа ул эшләргә әлбәттә яшьләрне яшьтән өйрәтергә кирәк. Шәмсия ханым, үз кулыгыз белән утырткан наратлар бар дип әйтәләр, күрсәтегез әле. Ул наратларны менә җирне алуга утырткан наратлар, моннан күренә микән инде? Нинди матур. Ул наратлар менә шушлай үсеп җитте. Мин ине шушлай тергезеп кергәнче, ул наратлар шушы хәлгә килеп үсеп җитте. Ничә суты монда? 15 суты. Аннары соң бу наратлар 22-шәр иде, ике яклап. Үзем инде теге караучы булмагач, бер яктан менә 8 нарат калды, теге якта 17 нарат. Беседка менә. Беседка да бар, мунчам бар минем, бик зур горурлыгы бит. Кунаклар киләме сезгә? Килә, кунаклар киләләр. Менә сезнең хәзер кызыгыз Төркиядә яшәп ята. Әйе, Төркиядә яшиләр, Аллага шөкер. Кайталармы? Кайталар, әле күптән түгел генә кайтып киттеләр. Улым минем Казанда яши, Камилә белән Мәликә дигән алма кебек. Аныкларыбыз бар, әйе, минем инде алар балаларым гомумән, аныкларым, горурлыкларым. Ни өчен горурлык? Мин алар белән рәхәтләнеп, менә сөйләшкән саен рәхәтләнеп әйтәм. Әлхәмдүлиллаһ, шөкер, мин бит булар белән татарча сөйләшәм дим. Алар да минем белән татарча сөйләшә белмим. Башка кеше аны бәлкем уйлап та бирмидер. Подумаешь, русча, подумаешь, татарча диючеләр дә бар. Әмма алар үзләре дә инде, әним, рәхмәт, син безгә шушы телне өйрәттең дип, аныклар да менә Аллага шөкер киленем дә үзебезнең кешебез татар телен теге кадерли торган, ярата торган.
бик әйбәт укыйлар, бик әйбәт укыдылар. Улым инде минем хәзер Төркиядә халыкара университетта укый, быел 2нче курста. Аңа кадәр ул монда 18нче мәктәпне дә онлайн укып бетерде. Алар инде 3 ел элек киткәннәр иде. Менә оныгым Камиләгә шушы көннәрдә 16 яшь тула. Инде аларга карыйм да, мин дә олыгаямдыр димен, әмма күңелем белән әле минем эшләрем бик күп. Әле минем Аллаһ бирсә, Ходай гомер бирсә, әнкәем 95 яшь ярымга кадәр гомер итте. Әмма ул дин юлында булды. Менә гомере буе 8 яшыннан намаз укып, ураза тотып, Аллаһ Тәгалә аңа шул гамәлләре өчен ул бит аны 2нче Ванга дип тә йөртәләр иде. Ул авылдагы якын тирәдәге бөтен кешеләрне дәвалады. Хәтта инсультлардан да дәвалады. Сезгә дәвалау сәләте күчмәдеме? Менә аны күчәргә тиеш дип әйткәннәр иде. Әмма мин хәзер Павел Каренинның менә тапшырулары карыйм соңгарада. Ул әйтә, әгәр дә кешедә шундый бирелгән булган икән аңа шундый Сәләт. Гайры табигый сәләт, ул аны биреп калдырга тиеш. Әйтик, жаны чыкканчы. Юкса ул бик авыр жан бирәчәк. Аның янында торып кан кешегә менә ул аны ничек биреп калдырга тиеш булгандыр. Мин җаным биргәндә аның янында була алмадым, ни аяныш. Мин эшлидем бит инде ул вакытта 2011 елда радиода эшлим. Без май ялларына кайткан идек. Хәле авыр иде инде. Әмма мин аңа соңгы ризыгына менә соңгы ул да бик гаҗәеп маҗаралы хәл ул. Безнең бит без аны онытып та бетергәнбездер инде бала тугач аңа әйтик менә хәзер бит ниндидер аллергиялар чыга, әллә нәрсәләр чыга, балага сарымай каптыралар иде безнең якта. Ул татар халкының гөрефе булгандыр димен мин. Балага тууга сарымай каптыралар. Һәм минем әнкәем менә ахыр юлга китер алдыннан мин кайткан идем инде. Эшкә китәргә кирәк 2нче көнгә. Ул май дип сорады, апа ишек алдында иде. Аны апа карады инде миннән зуррагы. Мин апага сары май ясарга өйрәткән идем. Апага әйтәм, сары майың бармы димен, кирде дә инде. Бар ди. Мен әйтәм, әни сырыс май димен. Юк, зинһар бирә күрмәдем. Мин инде сугын ачып тормасын дип әйтеп бер көнне шулпа каптырган идем дип кысты ди. Каптырма май ди. Шуны апа үзе чыгып китте инде нәрсәдер. Шуннан әни тагын май ди. Шәмсия май дип әйтте исем белән. Шуннан мин сары майны алдым да инде шулай нитеп бармагыма ягып сары майны 3 мәртәбә аңа каптырдым. Без китеп барырга туры килде. Чөнки әйтәм бит эшкә иде 2нче көнгә. Һәм әнкәем инде шул менә шул төннән таңга жан биргән. Шул аның соңгы ризыгы булды. Менә ни гаҗәп, дөньяга килгәч тә сары май, киткәндә дә сары май. Субханалла, машалла. Менә шулай аның нәкъ теге җанын биргәнен мин ни аяныш янында була алмадым. Һәм берәр апага күчкәндер дип бүгенге көндә әйтә дә алмыйм. Чөнки зур апам менә быел вафат булды. Әниемне караган апам узган ел вафат булды. Без инде хәзер 2 генә кыз калдык, 4 кыз идек. Шәмсия ханым, сезнең бүгенге көндә ничә китабыгыз дөнья күрде? Китапны ничә китабыгыз дөнья күрде дигәч, мин инде ялып китәм, чөнки кешеләр иеп куя, 30-ар елга 5-6 китап чыгарган. Мин ничектер менә бик сәер кеше инде. Күрәсең, артык дөнья куганмындыр. Чөнки үз гомеремдә мин 5 ел иремне бактым. Ирем үлгәчтен дача төзелем әле мин. Менә шул моннан ерак кына түгел, Богородский дигән. Анда төзедем дип әйтмичә һич кенә дә мөмкин түгел. Анда да дачалар салып, агач белән шулай үзем яраткан агачлар белән 2нче катларында шулай эшләп, бик матур итеп анда дача төзедем. Аннары менә шушы үй белән шигырь язу менә утырып кына туктале мин иҗат итим дип утырып кына була әлбәттә. Әмма бит әле Казнашын радиода менә 32нче ел бит әле радиода һаман эшләп торам. Ул Казнашы кемдер бер тапшыру эшли, мин атнага 8 тапшыру эшләдем, әмма теге иҗат белән генә шөгыльләнеп утырдым дип әйтә алмыйм. Һәм мин алай утыра да алмас идем иҗат белән генә шөгыльләнеп. Озын сүзнең кыскасы, минем бүгенге көндә 12 китабым бар. Субханалла, машалла. Һәм алар арасында иң дә саллысы, иң дә шул әһәмият итеп әйтерлеге туган авылым турында тарихи китап. Шәмсия ханым, менә бүгенге көндә бик күп безнең арабызда
акча өчен иҗат итүчеләр, җыр язучылар, җыр сүзләре язучылар, шигырь язучылар. Менә сез андый кешеләргә, андый иҗат кешеләренә дип әйтик, ничек карыйсыз? Монда беләсезме, аларны мин теге кимсетәсем дә килми. Әмма менә минем фикерем, әгәр дә әйтик без менә җыр сәнгатеннән бүген канәгать түгелме? Һәм ул әдәбиятта шул ук кәсеп, сәнгать бит инде, шул ук сәнгать. Әгәр дә сәнгатькә кәсепчелек килеп керде икән, ул уже шын сәнгать, уже дигән, ул инде шын сәнгать булудан туктый. Мин бик куркам, качакта әйтәләр инде, ничә сум сорыйсыз дип. Мин сискәнеп китәм хәтта. Әгәр дә мин үрелеп акча алсам, кемнәндер, минем менә шушы Ходай биргән илһамым, шушы куәтем юкка чыгар шикелле. Әмма бу һәркемнең үз эше. Инде утыралар, менә ике көй яза да, телевизордан инде ишеткәнем дә бар, теге радиодан да. Мин композитор буларак, дип әйтә. Мин шул кадәр сискәнеп китәм. Мин шагыйрь дип әйтик, мин дә 60 яшьтә шигырь яза башладым. Менә балам үлгәч, ирем үлгәч, әмма минем шундый фикерем бар. Ул тамга белән кеше туарга тиеш. Бу дөньяга яралырга тиеш шул тамга белән. Әйтәләр, 30 меңгә сатам җырны. Бигрәк җиңел кәсеп бит инде. Сатасың да бер җырны, 30 меңне кесәгә тыгып куясың. Әмма мин бу әйберне аңлый алмыйм. Һәркем әйткәнемчә үз белгәненчә яши, һәркем үзенчә эшли. Булдыралар икән. Шулай кирәктер, белмим. Әмма шын шагыйрь, шын иҗатчы ул шул тамга белән туа. Һәм аны көндә әйбәт әсәр, мәсәлән, көндә туып тормый миңа калса. Ул синең җаныңны кисеп, менә шундый иттереп сиңа килеп, иңә, син башта аңа үзең җылыйсың, үзең сыкранасың. Аннары гына кәгазьгә төшкәч ул халыкка барып җитә, менә шушы синең аһәңең белән, шушы сыкрануың белән, шушы газабың белән. Миңа Ферзинат Сәләхов әйтә инде, туктат әле, кеше җылый торган шигырьләр язуыңны. Яз әле шунда дошманнарыңны киендереп, такмаклар, шаян шигырьләр ди. Әмма утырып язып була әлбәттә. Әмма мин күктән иңгәнне көтеп торам. Менә шуны кәгазьгә төшердем. Шәмсия ханым, менә рәхмәт әңгәмәгез өчен. Безнең каналны караучыларга да бер шигырегезне, яраткан шигырегезне дип әйтик, яңгыратсагыз иде. Менә ул яраткан шигырь дигәннәр, аңлыйм инде, барысын да яратасыз. Барысын да яратам. Менә телгә килә минем бик кешеләргә укымый торган шигырем күңелемә килде. Ни өчен? Чөнки шактый серләремне ачтырдым бүген. Сипмәлә язмыш, тозыңны учлап, еллардан калган яраларыма. Фаны дөньяга яраклы булып, җаным тик яңа яралагына. Сынама мине, сынама, җитәр. Сабырлыгымны белдем бит инде. Өмет өзелсә фаны дөньядан, җаным таралып китәр шикелле. Гел ашык тотма фал китабыңның безгә бәхетләр язмаган битен. Әнкәм мөгаен тудыргандыр бит мине дөньяга бәхетләр өчен. Булды микәнни рәнҗегән чагы. Бәхетләр күрми гомере үтсен дип. Гомер шигенә барып җиткәнче сабырлыклары сынып бетсен дип. Рәнҗегән булса, тәүбә иткәндер Ходай каршында бөгеп билләрен. Фаны дөньяда күрсә иде дип, ике дөньяның рәхәт көннәрен. Кабул кыл Ходай, газиз әнкәмнең шушы теләген. Күрәсем килми, бәхте булмады баламның диеп, әрнеп үлгәнен. Берәр шиметем, бәхетләр дә сал, кайгы шыңгылы араларына. Бала кайгысы бирмә әнкәмә, ана кайгысы балаларыма.